Hayırlı iftarlar dostlar motorlarım. Hele koya. Hani de çağırtır. Hani hayırlı iftarlar. Hop hop. Salkın төгілме. Салқын төгілме. Все, давай, физкульт, привет. Молодец. Шоп, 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 шоп. На, қызар келіп. Шоп, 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 шоп. Молодец, они. Сразу екі телефон ашырым. Тышыр, әйде. Тышыр, шебірек пішірім. Заказ. Ренат заказ берді. Отан шулпа. Отанға іштен қойды ғой, шулпа пішірем ала бізді. Все, отлично. Басқа тұтмаш біле. Әненің гивін сөйлемеші болмасын да, әне де гив бара. Тезірек кіріп қатынашығыз. Шәп-шәп бүләклер, әймәне, шәп-шәп спонсорлар. Вообще супер. Аллаға шүкір қатынашалар. Оны сала берсе нәтижелер бола. Тезірек кіріп, сылтамасы қалдарым, тезірек кіріп қошылы Вообще деймі. бұйыл шундай бет қатынашалар. Рәхмет барыңызға да, спонсорларға да рәхмет. Қызларым, жігіттеріме де рәхмет. Вообще суперский. Сізге гіне пішірем, әзгіне етіп. Әбді қошырға көп. Бұтігері әбір бұлыша ма? Осы. Ана бұтігері әкені, материал. Рахат ол. Да? Әйіне бар. Түгерек нетесің де. Бек рахат. Шоны бүтінсі бір түрлі әме өне матыр. Әлі ана табаға солған духовка пішіргенде үстіне де солалар. Қомыр ризығын. Шуа көргенім бар кішіде. Әлі мен алай тіргенім жоқ. Алай хем жеткен жоқ. Пішіріміз. Чебуреклар. Чебуреки без спешки. Вот они. Заказ. Бұлар әненің фирменный блюдо. Хотя әненің бүтін фирменный блюдо, фирменный бұлайым әне. Да, но мансы королевский. Королевские чебуреки. Мәне қаразай. Специально заказ. Мұның ішінде әлі шулпасы бар. Ансын түріп көрсеттермен. Это специально. Чтобы сындырасың, шулпасын тәлінкеге сылайсың и тамызып ашайсың емені. Аның шулпасы шығарға тиіш. Вот. Шулпасы шығада. Міне бұлай тұрады ол, мен бұлай тамызамда. Міне бұлай. И ашайым. Автобус білән, кеш білән қайталар бірінші смендан. Сәлем езі. Қалларын шек. Шығып қайттың? Красавчики. Ниязай қонаққа келді. Бандасы. Пока-пока, банда. Кеттік біз. Біз Сәфине білен гулянкаға шықтық. Қыздар тегінде ерелер. Мұнда мен 17 яштан іші башладым. Мына гостиница Парадис деген ресторан. Өз уақытында мұнда казино бар еді, сауна, бик тіке еді бойынделік. 2013 жылда мен ішлей башладым. 17 ел болайынды менің ішлегенге. Ең бірінші түп іші мұнда еді. Гардеробта ішіледі ме, вешалка болып, мені вешалкалы деп атайдылар еді, вешалка бар әлі деп. 2 ел мұнда ішіледім, 17 яштан алып, 19-ға қадар түнәріңін ішедірейім.
Ночной отцепной выходной, ночной отцепной выходной. Менә шулай 2 ел. Менә яшьлегем монда узды дип әйтимме соң инде. Ночной отцепной выходной бар авыр график инде. Кем белә, шул белә. Монда йөридер мин. Аннан соң 1 ел телефоннар саттым. Аннан соң кире килдем монда. Кире килгәч, инде охранда эшләдем. Охранда бик кызык вакыйгалар бар иде. Менә монда Газель традыры водительнең. Монда без бер теге Алмаш Тилмәш, кемнәр охранда эшли белә инде Алмаш Тилмәш бер постта торасың инде. Бер сәгать бер постта, 2 сәгать икенче постта. Шулай Алмашына директә. Мәсәлән, 2 сәгать басып торасың, 2 сәгать икенче җылы җирдә булыр өчен. Икенче җылы җирдә йоклыйсың. Монда теге продуманнар инде менә монда газельгә кирип йоклыйлар иде. Күңелле иде. Күңелле иде. Менә шулай 17 яшьтән эшли башладым мин. 17 яшьтән. Менә шундый хәлләр. Минем кызларым килә. Красавицаларым. Şimdi пропускать etmeyin bularını. Пропускать etmeyin. Козел. Шундай кызыклы вакыйгалар булды безнең монда эштә. Бик күңелле инде. Минем беләсезме зарплата күпме иде? 2 ел менә шулай. 2000 зарплата. 2003 ел бу. 2000 мин вообще сөйнәдерим әле. Шулай 17 яшьтә мине эшләтә алгач. Теге рөхсәт иткәч, чөнки без закон буенча 18 яшьтән генә, мин даже трудовой да юк иде. Теге кашып эшләнеп әйтим соң инде. Менә шулай. Представьте себе хәзерге яшьләрне 17 яшьтән эшли торганнарны. Мин эшләдем, әле укыдым әле очны. Кайтадыр инде беренче, икенче парларны. Булар шабалар. Мисафина белән. Менә абыйларым тора монда. Бу домда. Мин Түбән Камада яшәгән булсам, менә бунда торыр идем, монда квартира иде. Шул квартираны сатып, Казанда квартира алдым ипотекага. Хәзер ничек якын. Абый монда. Мин монда. Әниләр тоже хәзер күштәм кайда икән, төшерәм. Якыннан төшерәм. Якыннан килеп җиттек. Менә бу монда торадыр идем. Абыйлар теге домда. Әниләр менә монда бәтәш күрмәяле. Менә безнең сарай. Безнең сарай. Әниләр монда. То есть без бер-беребез белән торырга тиеш идек, мин Казанга күчтем. Киттекме? Кызлар. Урамда мотор күрсәтәйме? Телефон. Теге төсләр насыщенный, классный күрсәтә. Урамда нинди матурлык. Мин машина чистартам, бүген әкрен генә кузгалабыз, Казанга ял иттек. Кышкы яңа ел каникулларында. Кызым, яңа ел каникулларда бетте. Кичкәнә чакта сөйнәдерик. Ял итәбез дип хәсинә, без сез ял итәсез дип. Әби бабай янында кунакта булдың. Ага. Яры, пока киттекме сәме? Пока-пока. Все, машинага отырабыз. Ömürler üte iken ütte de kite iken Yaşlıktaki koynar hisler bir vazga jitte iken Ömürler üte iken yanma da büte